Сәлем. Мөмкинме сезнең янга утырырга? Официант. Чәй китерегез әле. Әйдәгез танышыйк. Сезнең исемегез ничек? Эй. Сенсіз хат келеді бик сыңары, исіміңні қойшаны юғалыттың. Өмір бойы мен бүт өз-өзімні сенің исім белән юаттым. Исемсіз хат, яшерін хат, кімнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Ни шәһәрең, ни авылың хатта, бәхет тулы өйең юк мәллә. Ялгышларны кичер шушы хакта, хатлар белән үзең килгәлә. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Синең ялгыш, минем ялгыш инде, ерагайган безнең аралар. Исемеңне жуйган хатларыңда икәү генә белгән яралар. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икәнен беләм. Икебез ике ярдагы үпкәләүләрен беләм. Син матур. Ә минем сиңа бүләгем бар. Бир кулыңны. Рәхмәт, кадерлем. Син мине шундый иркәлисең. Салкын айтты бугай. Әйдә кайтыйк. Ярый, кадерлем. Исемсез хат, яшерен